Нинди матурлык. Шәп әзерләнгәннәр туган көнгә булдыралар. Кемнәр әзерләнгән? Нәрсә әзерләгән? Бүләгең бармы? Бүләк нәрсә ул бүләк? Кайдан алырга була? Египеттан. Әле генә Обама шушында йөгереп йөри иде. Күрмәдегезме? Эй, табылыр әле. О, татарча сөйләшәмлеләр. Мин сезне туган көнегез белән котлыйм. Пирамидалар кебек озын гомер, саулык, бәхет телим. Бүләк! Тукта бүләк! Нинди бүләк булыйм мин? Куян бит мин, куян! Бүләк кытайда! Ардым. Татарларча ярата. Вышли сортлы чай бүләк итегез. Мин дә кунакка чакырыла. Чәчсез калсам калдым, ләкин татарча өйрәндем. Без булдырабыз. Франсуа Алан бүләккә сезгә Эйфель башнясын бирә. Симбика манрасы Кремльдә Эйфель башнясын Бауманга куегыз диде. Барча французлар татарча өйрәнергә дип указ да язды. Пыш-пышмак, бәлеш белән чәй эчеп бәйрәм итәрбез. Кунакка китәбез бәйрәм белән. Татарча өйрәнегез, белегез, телне онытмагыз. Biz tatarca öğrendik, biz de barabız, Allah'a şükür.